син мине башка Өҙөлөп көймәйһең изге хистәремдән көләһең Яндарым алла килмәйһең яратканымды бит беләһең Яваптар бирмәйһең әйе янымдар Һиңә тип язган яшьләрем тамган Минең һуңгы хаттар кайтарып та булмай Мәңгегә югалган бергә үткәргән бәхетле минуттар әйе янымдар Һиңә тип язган яшьләрем тамган Минең һуңгы хаттар кайтарып та булмай Мәңгегә югалган бергә үткәргән бәхетле минуттар Сине оноторга тырышып Китәм мин сит яктарга Булмас инде безгә кавышып Өйеүде акларга әйе янымдар Һиңә тип язган яшьләрем тамган Минең һуңгы хаттар кайтарып та булмай Мәңгегә югалган бергә үткәргән бәхетле минуттар әйе янымдар Һиңә тип язган яшьләрем тамган Минең һуңгы хаттар кайтарып та булмай Мәңгегә югалган бергә үткәргән бәхетле минуттар Әйдә янһын һуңгы хаттар Һиңә барып етмәс улар Һиңә барып етмәс улар Күз яшьләре тамган